Мәгариф өлкәсе соңгы елларда иң зур үзгәртеп корулар кичергән тармакларның берсе. Елда уку башында ниндидер яңалыклар, ниндидер үзгәрешләр кертелә, модага мөкиббән киткән шибәркәйләр кебек искерергә өлгермәгән бер чапанны икенчесенә җәһәт кенә алмаштырып торабыз. Хәер, яңалыкта хафалык юк дип юкка гына яраларга тоз сибеп тормыйк. Әмма федераль дәрәҗәдә кабул ителгән карарлардан бераз шомланып, сөенергә дә, көйнергә дә, көзге болыт сыман кабаранырга да, сапсыз сусқы сыман салынып төшәргә дә инде өйрәндек. Бурыннарны да бераз өскә чияргә вакыт җитте. Күптән түгел Россиянең фән һәм югары мәгариф министрлыгы киң җәмәгатьчелеккә яңа проект тәкъдим итте. Сүз бердәм дәүләт имтиханнарында биреләсе фәннәрнең яңа исемлеге турында бара. Имтиханнарның киләчәктә саны да артырга мөмкин икән, һәм биреләсе фәннәр дә үзгәрергә мөмкин. Мәсәлән, яңа тәкъдим буенча педагогик вузларга керергә теләгән абитуриентларга киләчәктә үзләре белем бирәчәк фәннәр буенча сынау үтәргә кирәк. Шуннан да биология укытучысы биологияны, география укытучысы географияны, татар теле укытучысы татар теле һәм әдәбиятны камил дәрәҗәдә белергә тиеш түгелме? Бу хәл бик тә табигый бит. Әмма гуманитар фәннәр буенча шул исәптән милли кадрлар әзерләүче югары белем бирү йортлары бүген рус әдәбияты, тарих, җәмгыять белеме буенча гына имтихан баллары нәтиҗәсендә балларны укырга кертә. Бу исемлеккә бәлки киләчәктә туган телләр дә керәчәк. Әлләлә, хәерлегә юрыйк. Карагыз әле, сезнең каршыгызда ике таблица. Бу таблицада кемнәр яши икән, безгә шуны ачыкларга кирәк. Таныш булыгыз, Арча кызы, яшь тәрбияче Эльвира Султанова. Кечкенә чагыннан ук тәрбияче булырга хыялланган һәм шул хыялын тормышка ашырган, яраткан шөгыленә якынайган үҗәт, максатчан, тырыш кыз бала. Технологиягә уянган кызыксыну миңа шушындый әсбаб җитештерергә булышты. Сез аны үзегез ясадыгызмы? Әйе. Шулай. Без моны үзебез җитештердек. Карточкалар алдан ук әзерләнгән һәм аларны кирәк вакытта гына куллану бик уңай. Эльвира Султанова бөтен Россия буенча туган тел укытучыларының эшен бәяләгән мәртәбәле чарада үзлегеннән укып өйрәнгән дәресләрендә еш кулланган һәм туган телләрне өйрәтүдә шактый уңышлы дип үзе тапкан заманча технологияләргә корылган өр-яңа эш алымнарын күрсәткән була. Бу методика ярдәмендә билгеле бер тәртиптә яңа сүзләр өйрәнеп, аларны үзара бәйләп балалар бик тиз арада сөйләмнәрендә куллана башлый ди тәрбияче. Киләчәктә билгеле бер логикага таянып, башта аерым җөмләләр, аннары хәтта хикәяләр бала үзлегеннән төзергә мөмкин икән. Киртәләр тормаса әлбәттә. Бүген балалар бакчасында эшләүче тәрбиячеләргә чиләкләрен дә тутырырга, тегермәнгә суын да үзләренә кыеп торырга кирәк шул. Менә монда алма, менә монда алмагач. Димәк, алар җөмлә төзергә тиеш. Әйе, логикага таянып, алар җөмләләр төзергә өйрәнәләр шушы технология аша. Димәк, алма алмагачта үсә дигән сүз төшеп калганмы? Әйе, менә шулайрак, шундыйрак җөмләләр бу инде соңгы этапта шундый җөмләләр һәм хикәяләр төзи башлыйлар балалар. Ләкин башта бит бала моның һәрбер сүзен белергә тиеш. Әйе. Гөмбәнең гөмбә икәнен. Әлбәттә, без башлангыч этапта аларны инде бу сүзләргә тәрҗемә биреп, балаларны шул сүзләрдән таныштырабыз. Менә бу гап-гади сүзләрне дә белеп киләме балалар бүгенге балалар бакчасында? Кызганычка каршы барлык сүзләрне дә балалар белеп бетерә алмый. Чөнки гаиләләрдә дә хәзер күбрәк рус мөхите хөкем сөрә. Шуңа күрә инде без монда балалар бакчасында күбрәк алар белән татарча сөйләшеп, татар мөхите тудырырга тырышабыз. Мондый тәрбия йортлары Татарстанда күпме дисәгез, шактый күп. Шамалап кына да 2000гә якын дип милли тәрбия бирүче балалар бакчалары бездә бар дип авыз тутырып әйтеп була. Һәр берсе дә татар телен саклау, үстерү эшенә үз өлешен кертеп бара кебек. Әмма көтелгән нәтиҗәләре генә шамалы. Татарский язык идет ежедневно, по определенному графику. Обычно это идет в режимных каких-то моментах. У нас есть воспитатель по обучению татарскому, родному татарскому языку, который иногда приходит в группы
с детьми заниматься. Иногда к ней дети приходят в ее кабинет татарского языка. В этих режимных моментах дети чему учатся, каким словам в основном? Это самые такие обыденные слова. Мы работаем как и по УМК. То есть дети умеют у нас говорить, здороваться на татарском языке, благодарить на татарском языке. Какие-то определенные для каждой возрастной категории есть набор определенных слов, которые дети должны знать. Шулай, туган тел билгеле бер кысаларга кертелгәндә, аңа бирелгән сәгатьләрнең минутына хәтле санап торганда, зур эшләр кыйраты була микән? Бу сорау шактый икеле. Тулы канлы, тулы күләмле татар төркемнәрен эшләтер өчен бүген тәрбиячеләргә дә, җитәкчеләргә дә зур көч куярга кирәк. Бар сәләтен дә, иҗатын да җигәргә кирәк. Чөнки татар дип аталган балалар бакчаларына туган телләрен белмәгән, аңламаган, хәтта ишетмәгән балалар җыела. Бу очракта таякның авыр башы кемгә төшә? Әлбәттә дә укытучы, тәрбияче өлешенә. Бүген педагогика дөньясы бер урында гына тукталып торамы, юкмы? Беләсезме, педагогика ул бер кайчанда бер урында тукталып тора. Гел үсештә. Һәм без аннан артка калырга тиеш түгел. Юк, чөнки замана үзгәрә, замана бит бер урында тормый, замана үзгәрә, һәм замана белән балалар да үзгәрә, һәм тәрбиячеләр дә шуны алар артыннан барырга тиеш. Һәм безгә теге коралы гына түгел, безгә әле ысулы да кирәк. Ысулы да кирәк. Һәм ул ысуллар эффектив булырга тиеш. Балалар, бүген без сезнең белән рәсем карарбыз. Рәсемдә кем нәрсә күргәнен без менә шушындый тылсымлы торбачыклар аша карарбыз, яме? Бала 3 яшькә кадәр дөньяның теләсә кайсы телен өйрәнә ала. Бу аның табигый мөмкинлеге. Һәм бу эшкә җигелгән бар чаралар да куелган максатларны аклый. Баланың заман рухына туры килгән тиешле белемнәр алуын оештыру ул һичшиксез милли мәгарифнең төп вазифасы. Дәүләттә стандартларга корылган белемнәр белән бер рәттән татар баласын туган теленә дә милли мәгариф өйрәтергә тиеш. Бу шул ук стандартларга кертелгән кануни бурычлар. Хәер, соңгы елларда балалар бакчаларының материаль техник базасы өр-яңа методик күрсәтмәләр, әсбаплар, заманча уеннар белән баетылды. Рәис каршындагы туган телләрне үстерү комиссиясенең дә өлеше зур. Без әледән-әле яңа кулланмалар һәм кулланма материалларны әлдән-әле алып торабыз. Балалар бакчабызның базасын тулыландырып торабыз. Менә сез күргәнегезчә, телләрне саклау комитеты бүләгенә ия булдык. Без менә шушы бүләкләрне күрәсез, әмма бу балалар бакчасында эшләү өчен корал гына. Без инде билгеле бер сәгатьләрдә Бала Сити балалар бакчасында менә шушы уеннарның авторы белән без инде үзебездә дәресләр алдык. Шуларны кулланып балаларның бәйләнеше сөйләм телен арттырабыз, һәм дә инде татар телендә сөйләшергә өйрәтәбез. Һәр бер тартмашыкта аерым бер уен. Татар телендә кызыклы биремнәр аша укытучы һәр баланы уйнатып, аның уй-фикерен үстерә, сөйләм күнекмәләрен булдыра, яңа сүзләргә өйрәтә, туган теленә мәхәббәт уята. Дистәләгән еллар балалар бакчасында эшләгән тәрбиячеләрнең мондый эш алымнарын да, заманча кулланмаларны да әлегә күргәннәре булмаган икән. Уеннар мавыктыргыч, зур зәвык белән эшләнгән, уйна, көл. Әмма сабагыңны да бил. Безнең бит әле уен гына түгел, безнең бит куелган программа бар. Безнең шул программаны үтәргә кирәк. Без бит әле программаны үтә шул уеннарга килеп җитәбез. Һәм баланы шушы уенда уйнар өчен без аны бер кирәк. Уровень дип әйтим, бер баскычка меңгәргә кирәк. Аның лексик базасын арттырабыз. Иң күбе атнасына 2 сәгать кергән очракта да татар теле укытучысы бу шикләнгән вакыт аралыгында бала белән я утырып уйнарга, я программаны үтәргә, я инде телгә өйрәтергә тиеш. Төп бурычны уңышлы гамәлгә ашыру үзе төрле мөһим бурычларны хәл итү белән бәйләнгән. 100гә якын уен. Буларның һәр берсен бер дәрескә кертсәң дә ул 100 дәрес дигән сүз.
берничә елда да уйнап бетерерлек хәл түгел. Менә шушы уеннарны кулланыр өчен вакыт та кирәк. Без бит инде расписаниягә нигезләнеп эшлибез. Менә әз генә расписанияларны менә бу уеннарда кертеп җибәрү өчен җитәкчелек әзенә уйланса иде дип уйлыйм мин. Безнең бит инде барбер Санпин буенча җәдвал төзелгән ел уйнайымы? Менә шуның өчен ул хөкүмәт тарафыннан менә бу уеннар бирелгән икән, ул әз генә сәгатьләре дә бастырып бирелергә тиеш. Менә бу 100 уен менә монда. Без аны яратып кабул иттек, ләкин балалар өчен вакыт айырып тагын бирелергә тиеш дип әйтәсем килә инде. Без буларны өстәмә тагын түләү белән ата-аналарга кертсәк, хәтта ата-аналар шулай эшләргә дә ризалар. Ләкин Бала Ситиның бу авторлык уены булгач, без өстәмә түләү белән дә керә алмыйбыз бу уеннар белән. Балаларны ана теленә өйрәтергә. Менә шулай, атнага бер базар, аны да яңгыр белән җил бозар дигәндәй, татар теле укытучылары нинди генә эшкә алынмасын, нинди генә методик ярдәмлекләр кулланмасын, нинди генә дәреслекләр кертмәсен, тырышмасын, бәргәләнмәсен, барысы да бер йомгакка килә дә урала. Әгәрен чәчә баралар, мәгәре үсә бара. Соңгы 10 елда туган телебезнең лаеклы урынын, әһәмиятен югалта баруы, аны балаларга өйрәтү эшенең вакыт ягыннан кыскаруы, шикләнүе, билгеле бер кысаларга кертелүе, бу телдә сөйләшүчеләрнең саны кимүенә, сыйфаты түбәнәюенә, хәленең көннән-көн мөшкелдән дә булайрак мөшкелләнүенә китерә тора. Милләтебезнең сөйкле уллары, кызлары, апалары, абыйлары бүген агын карасын үлчәү табасына кат-кат салып, милләтнең инкыйразын кичектерү ысулларын, чараларын излиләр. Милләтнең иң беренче белгесе, төп тоткасы, беренче тоткасы саклап тота торган тел булмаса телсез нәрсә менә? Нинди халык ул? Нинди милләт ул? Шунлыктан телне беренче ратта мәгариф саклый, мәгариф. Үкенеч хәл, аяныч дип әйтергә була, ләкин кызганыч түгел. Кайбер кешеләр русчаны тәрҗемә итеп, к сожалению, кызганыч түгел. Монда кызгану түгел, беркем дә кызганмыйбыз. Менә аяныч хәл, мәгариф соңгы бер 20-30 елда шактый түбәнәйде. Туган телебез турында сөйләгәндә дә, туган телебезнең дәрәҗәсе, абруе кими бара көннән-көн. Ул хакыйкать, ачык хакыйкать ул. Шәһәрләрнең яртысыннан, шәһәр халыкларының яртысыннан күбрәге үз телендә сөйләшми. Бу расланган. Аннан соң хәзер укучылар, мәктәпләр бик нык кимеде. Беләсез, сез аны турында ачыкланып, үзгәләнеп сөйлисез, татарча шулай диләр. Менә бит нинди гимназиялар алга киткән бар иде әле. Безнең дәүләт буенча белем бирү стандартларыннан милли компонентлар төшереп калдырылды. Нәрсә дигән сүз ул милли компонент? Халыкның телен укыту, өйрәтү, тарихын, сәнгатен, башка тагын кирәк булса әхлагын, кыскасы шушы милләтне тәшкил иткән сыйфатларны саклый торган предмет берничә 4-5 предмет бөтенләй стандартлардан төшереп калдырды. Ни өчен? Чөнки белмим, безнең Татарстанда бераз ул сакларга тырышалар, ләкин хәзер бездә дә бетте. Алуына карап сатуы диләрме, күпме көч биреп, гыйлем истәп укытылган, балалар бакчасыннан ук сеңдерелеп барган, мәктәптә тырыша-тырмаша үҗәтләнеп үз урынын әле дә биләп торган туган тел дөньяга чыгуга, тарала, кирәксезгә чыгып, сүнә, сүрелә, кыйммәт килгән бушка китеп бара. Баш миләре прагматик фикерләүгә корылган татарның мәктәптә үз туган телен сайлаудан баш тартуын да, файда күрмәвен дә аңлап була кебек. Гамәлсез гыйлем, яңгырсыз болыт, җансыз тән диләр. Гуманитар фәннәр буенча шул исәптән татар теле укытучыларын әзерләүче югары уку йортларына да укырга кергәндә, туган тел буенча имтихан бирү мәҗбүри гамәл түгел. Куша ала белмәгән математикларны, Ньютон законнарын исбатлый алмаган физикларны күз алдына китереп буламы? Тел белмәгән милли кадрлар табигый күренеш. Милли мәгариф зур казанышларга ия булган. Һәр халыкның тарихында дан абруй казанган, аның үсешендә үрнәк һәм таяныч булган зур, җитди белем өлкәсе икәнен кемгә аңлатырга?
ана сөте белән кермәгән, тана сөте белән кермәс шул. Мәктәптә чыгарылыш имтиханнарында татар теле булырга тиеш. Татар теле. Ни өчен ул? Ни өчен рус телендә, математикада, физикада, анда обществознаниеда бирәләр, татар теленең имтиханында юк. Нинди шушындай уги бала хәлендәге ул татар теле? Ни өчен үзебезнең туган тел? Бу бит парадокс, бу нормаль хәл түгел. Инде шушы хәл сакланганда, ул кабул имтиханына да бирә алмаячак, яхшы билге. 2 генә, 1 генә сәгать укып, әйме? Һәм чыгарылыш экзаменнары кертсәләр дә, әгәр дә сәгатьләрне арттырмасалар, уку сәгатьләрен, ул яхшы итеп бирә алмаска мөмкин. Менә монда бер-берсенә бәйләнгән, ул теге тишекне ямап кына кию, киемне тишелгәннән соң ямап озак кия алмыйсың, барыбер йыртылып шау, йыртылып чыга. Монда нигездә хәл итәргә кирәк. Мин совет системасы дип кенә әйтмим. Элеккеге уңай алымнарны, уңай системаны кире кайтарга кирәк. Күптән түгел Россиянең фән һәм югары мәгариф министрлыгы киң җәмәгатьчелеккә яңа проект тәкъдим итте. Сүз бердәм дәүләт имтиханнарында биреләсе фәннәрнең яңа исемлеге турында бара. Киләчәктә педагогик вузларга керергә теләгән абитуриентлар үзләре киләчәктә укытачак фәннәр буенча сынау үтәргә тиеш. Биология укытучысына биологияны бирергә, география укытучысына географияны шәпләп өйрәнергә тәкъдим итәләр. Димәк, бу логикага нигезләнсәк, татар телчеләре дә мәктәптән үк татар телен һәм әдәбиятны камил белеп үсәргә тиеш. Бу әле тәкъдим генә. Федераль үзәк киң җәмәгатьчелектән сүз көтә, аңлашу көтә, аңлату көтә. Бәлки бу проектка милли республикаларның да үз тәкъдимнәре булыр. Әгәр дә туган телләр имтиханнарының мәҗбүри исемлегенә кертелсә, туган телләрне мәктәп балалар бакчаларында укыту сәгатьләрен дә арттырырга мөмкин булачак бит. Гомумән, туган телләрне кайчандыр өстерәп төшерелгән баскычларына янә мингезеп булачак. Шаң суга торган дәвер җитте дип иртә шапырынабыз шул. Каты җиргә иген шытмас, каксыган башка акыл йокмас диләр. Искедән килгән татарны әлифтән үткәрмә, быга җиткермә дигәннәре һаман да колак төбендә яңгырап тора. Зур хата булды. Менә бу мәктәптә 2 сәгать кенә һәм 1 сәгать әдәбият. Ул бит адәм көлкесе. Шулай калдыру. Шунда безнең Мәскәүдәге Думада, Дәүләт Думасында отырган иң югары закон чыгару органы депутатларыбыз бар безнең анда. Татарстан мәнфәгатьләрен яклый, саклый торган. Менә шулар бер сүз әйтмәде. Алар күтәрелеп чыгарга тиеш иде. Ничек алай, ничәп дип имагайына. Менә хәзер шулар Думага мөрәҗәгать итәргә тиеш. Вот там практика показала, что вот этими 2 часами, 1 часом даже, в некоторых классах, не обойтись, давайте, безнең милли мәгариф битеп бара, шуның аркасында, мәктәпләр, татар мәктәпләре битеп бара, ата-аналар бирми. Бармысың безнең менә шулай итеп халыкны әйдәп баручы, халыкны җитәкләүче һәм халыкның мәнфәгатьләрен җиткерүче кешеләребез. Милләтпәрвәрләр, нима шулай дип атала. Менә монысы да бик төшенкелеккә бирелә торган күренеш. Лидерлар юк дип әйтелә хәзер. Шулай дип әйтергә була. 3 текст. Ләкин анда сүз чыгып калган. Не хватает слова. Беренче биремдәге сүзләрне икенче биремдәге текстларга язырга кирәк. Эшлибез командада, работаем в команде. Сезнең баш 1 минут. Бу балалар өчен туган телләре белем шишмәсе, аралашу чарасы, тормыш чыганагы киләчәктә дә шулай булырмы? Дөше сүзләргә алданырга күнекмәгән, мәгънәсез өметләрдән инде сакланып абай булып яшәргә өйрәнгәннәрнең күңел төпкәсеннән ашып-ташып торган бу гасабыйлы сорауларына өздереп кенә җавап кайтарып булмый шул.
Бүгенге көндә мөмкинлекләр бигрәк тә күп бездә. Интернет чыганаклары, дәреслекләр, без хәзер ниндидер бер генә бергә ябышып ятмыйбыз, безне беркем дә шикләми, без рәхәтләнеп үзебезнең иҗадилыкны җигеп, рәхәтләнеп эшли алабыз. Эшли аласыз, әмма ни өчен алар сөйләшми? Бу нәрсә белән бәйле? Алар чөнки дәрестә сөйләшәләр, дәрестән чыгып киткәч инде үзаралар бар рус теленә күчәләр. Чөнки безнең даирәдә ул менә тулаем татар теле һәрвакыт яңгырап тормый. Алар аны менә җәмгыятьтә күрмиләр, андый үрнәкләр бездә җитеп бетми. Бәлки ниндидер бер тышкы мотивация булдырырга кирәктер анда. Мәсәлән, татар теленнән имтихан бирсәң, анда ничәдер балл өстәлә, мәсәлән, яки эшкә урнашканда сиңа өстенлек бирелә, татар телен белсәң, ике телне белсәң, нәкъ республикада инде мәсәлән, бер тышкы мотивация кирәк. Әмма шунысы анык, әлегә Россиянең иң яхшы туган тел укытучылары Татарстанда эшли икән. Туган телләрне өйрәтүдә иң алдынгы технологияләр, заманча эш күнекмәләре бездә уйлап табыла һәм тормышка аша икән. Бу да юкка түгелдер, юкка түгелдер. Менә мин нигездә рус телле балалар белән эшлим, татар телен чит тел буларак, бүгенге көндә инде татар теле дәүләт теле буларак дип атала. Шуңа күрә мин менә сөйләмгә чыга торган алымнар кулланам. Сөйләмгә чыга торган алымнар алар бик күп. Шулаймы, аларның һәрберсендә кулланып буламы, менә дәрескә кагылышлы итеп эшләп буламы, юкмы? Монда инде әлбәттә балаларның сыйныфның үзенчәлегеннән чыгып, балаларның яшь үзенчәлегеннән чыгып, төрле сыйныфлар бар, кечерәк сыйныфлар бар, әзгенә инде алдыра торган сыйныфлар. Шуңа күрә һәр сыйныфның, һәр төркемнең үзенчәлегеннән чыгып, әлеге алымнар сайлана. Лилия Файзовна, әмма иң мөһиме менә ул технологияләрне файдаланганда нәрсәгә игътибарыңны юнәлтергә кирәк? Иң башта балалар сөйләргә куркмасыннар иде. Хаталар ясыйм дип, ялгыш әйттем дип, дөрес әйтмәм дип, шушы куркуны җиңәргә кирәк. Әлбәттә, менә иң беренче тел барьеры дип атыйбыз, менә шуны җиңеп, сөйләргә кирәк, куркмыйча сөйләшергә кирәк, кулланырга телне, аннан соң инде бөтен хаталарны ахырдан чистартабыз. Казанның 19-нчы гимназиясенең татар теле укытучысы, сәләтле, тәҗрибәле педагог Ләйлә Гарифҗанова бар белемнәрен укучыларына биреп, аларның күңелләрен биләп, туган җирләренә, туган телләренә мәхәббәт чаткыларын кабызып, балаларны да, ата-аналарны да татар теленең киң даирәсенә җәлеп итә алган Рәсәйнең иң яхшы туган тел укытучысы. Аның бу сыйныфында кайчандыр туган тел буларак рус телен сайлаган балалар да хәзер татар төркемнәренә күчеп укый. Бу шын остазлар, татар телчеләре, милләт сакчылары алып барган көндәлек зур эш. Бүгенге вазгыятьтә, бүгенге көндә, бүгенге дөньяда татар телен сакланышы нәрсә белән бәйле һәм бу мөмкинме, юкмы? Барысы да үзебездән тора. Укытучылардан гына түгел, нәкъ менә һәр укучының гаиләсеннән, һәр гаиләдән, һәр кешенең үзеннән тора. Әгәр дә без телне үзебез сакламасак, аны безнең өчен беркем дә саклап тотмаячак. Бары тик үзебезгә сөйләшергә, аны трендларга кертергә кирәк, аны популярлаштырырга, үстерергә, татар теленең никадәр заманча, матур тел икәнен күрсәтергә кирәк. Һәр халык үз язмышын үзе тарткан заманда дөньяның безне шулай биеткәне әле тарихта уелып калыр, әле моңга уралыр, әле бер гыйбрәт, бер сабак булыр. Бүгенгесен өйрәнмәсәң, иртәгесен бигрәк тә белмәссең. Өйрәтүчеләре дә, өйрәнүчеләре дә, дәресен ятлап килмәүчеләре дә, шыпырт кына дәшмичә арткы партада утыручылары да, икеле капчыклары да, үз сүзен ярып салучылары да, тырыш уңган булганнары да, барысы да бу тормыш мәктәбен үтеп, үз билгесен, үз бәясен алачак. Һәр халыкның үзенә генә хас сүзләре, әхлакый нормалары була. Һәр халыкның үзенә генә хас педагогикасы, психологиясе, үзенә генә хас тиңдәшсез үзенчәлекле үрнәге, тәэсир итү көче бар. Бу әхлакый нормаларын һәр халык үзенең туган телендә генә балаларына җиткерергә мөмкин. Бала чакта нинди телдә укыса, нинди телне укыса, кулына нинди әлифба алса, шул халыкның яшәү рәвешен, аның гореф-гадәтләрен, тормыш принципларын сеңдереп кала бала. Бу елларның кырыс шартлары туган телләрне үги иткән заманнар бик күпләрне чигенергә мәҗбүр итте. Бу төймәдән дөя ясау түгел. Бу ярылып яткан ачыклык, әмма туган теленә ихластан хезмәт итүчеләр саны да әле
кимемәгәндер. Моңа да шигебез юк. Күпме авырлыкларны җиңеп чыккан сыкранмас татар халкы өчен бу яңа имтихан. Үз дәрәҗәсен, үз бәясен бәяләү вакыты да.